Яз җитү белән балаларда төшенкелеккә бирелү очраклары арта. Яшүсмерләрнең депрессиясе, нәрсәсе белән куркыныч. Гаиләләргә психологик ярдәм күрсәтеләме? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, шуннан да зур проблема. Инде кагыйдәләр белән дә таныштырып үттек. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Яз көне бигрәк тә арта һәм соннар да моны күрсәтә. Инде халыкара сәламәтлек оешмасы да ел саен бу хакта сөйли, моны җитди проблема буларак кабул итәргә куша. Сәбәпләре нидә? Солтания ханым, сез ничек уйлыйсыз? Яз көне җитү белән табигатьтә үзгәрешләр булганлыктан, кыштан соң арый балалар, укып та арыйлар. Бу инде дөрестән дә балаларда депрессия, аручанлык китереп чыгара депрессияны. Депрессия ни өчен килеп чыга дигәндә, монда аз хәрәкәтлелек. Балалар күбрәк безнең кибер бәйләнешкә бәйләнгән бит инде. Телефоннарга, компьютерларда утыралар узаграк иттереп. Һәм инде иң төп сәбәбе миңа калса инде экзаменнар, йомгаклау, контрольныйлары, ул да тәэсир итә. Аннары соң инде гаиләдәге мөнәсәбәтләр тәэсир итә бу очракта инде. Бер-берсен аңлашылмаучанлык, тавыш чыгу гаиләләрдәге һәм яшүсмерләрнең үз ара мөнәсәбәтләре аркасында да килеп чыгарга мөмкин, мондый депрессиягә китереп чыгара. Бу мәсьәләгә җитди игътибар биреләме, Айдар? Гомумән, моны проблема буларак кабул итәләрме? Чөнки бездә бит шул ук инде кабатларга мәҗбүрбез моны, шул психологларга, психотерапевтларга баруны ничектер инде ахыргы мизгелгә кадәр менә барып җиткәч кенә инде мөрәҗәгать итү кабул ителгән. Хәзер бу безнең өчен проблемамы? Чыннан да булмас. Менә әлеге тапшыруга әзерләнгәндә инде байтак вакыт әзерләнергә туры килде, һәм белгечләр белән аралашкан вакытта, алар белән сөйләшкән вакытта, чыннан да ни дәрәҗәдәге авыру билгеләре, яисә кисәтү рәвешендә сезгә мөрәҗәгать итәләрме, тинләр, үз балаларын алып киләләрме шул ук республика клиник психиатрия хастаханәсенә. Инде барып җиткәч, алар килеп җитәләр. Кисәтү рәвешендә килмиләр һәм ни өчен дигән сорау биргән вакытта инде куркалар диагноздан. Менә куелыр диагноз, шушы диагноз ул тарихка кирип кала, аннан соң инде һәр төрле документларны алып булмаячак һәм минем баланы тулысынча теге психик сәламәт булмаган гомерлеккә сузыла торган диагнозга әйләнәчәк дигән фикер яшәп килә. Ләкин моны белгечләр бүген аңлатыр әле. Шуңа күрә бу безгә дә карыйдыр бәлки, масса күләм мәгълүмат чараларына һәм журналистларның эшенә дә карыйдыр. Чөнки бу тема бик теге яки бу вакыйга, яки хәл килеп чыккан очракта гына, теге негатив фон булган вакытта гына без моңа мөрәҗәгать итәбез һәм моңа без яктыртырга тырышабыз. Бу әлбәттә кызганыч. Кызганычка кадәр җиткермәсләр, иченнән дә бераз аңлый башласыннар иде, бигрәк тә ата-аналар, бигрәк тә менә шушы чорда дип әйтәбез. Дөрестән дә яз көне инде ул балаларда гына түгел, өлкәннәрдә дә андый хәл күзәтеләдер инде. Яз ничектер ул башка менә яклардан ача дип әйтик һәм шул ук масса күләм мәгълүмат чараларындагы очракларда шул хакта сөйли. Гөлфирә ханым, нинди тайпылышлар белән киләләр гадәттә сезнең янга? Безгә балаларны бик күп төрле психик тайпылышлар белән алып киләләр. Бу сөйләм теленең тоткарлануыннан алып, акыл зәгыйфлеге, аутизм, шизофрения, эпилепсия кебек һәм башка бик күп төрле чирләр белән алып киленә балалар. Монда бит әле аерып карар кирәк, кемнәргә мөрәҗәгать итү, шул ук психолог, психиатрны аерып булырга тиештер. Илиза, менә медицина психологы кем ул гомумән? Медицина психологы инде ул сәламәт психикалык һәм психик тайпылышлар белән яшәүче кешенең аермасын табырга ярдәм итүче белгеч. Моның өчен инде психологик тикшеренү уздырыла. Бу тикшеренү вакытында интеллектуаль процессларның эшчәнлеге ачыклана, мөмкин булган тайпылышлар билгеләнә. Бу тикшерү инде табиб-психиатрга дөрес диагноз куярга ярдәм итә. Аннары шул ук күп кенә әти-әниләр әйтә, психологлар мәктәптә булырга тиеш алар. Мәктәптәге психолог ни өчен моны ачыкламый дигән сорау туа. Шул ук Алла сакласын, ниндидер вакыйгалар килеп чыкса да, Рәхимә ханым, менә бу очракта әлеге сүзләрнең дөрестлеген ничек бәялисез сез? Беләсезме, бу беренчедән әйтәсем килә алмас. Менә балаларда шушындый халәт барлыкка килү кызганычка каршы яз белән генә бәйле түгел. Хәзер менә бу проблеманы инде психологлар ачыклап, менә башкалабызның шушы психологик үзәкләре соңгы 3 елда 6 һәм аеруча 8 сыйныф укучылары арасында төрле тикшерүләр алып баралар һәм инде беләсезме, шундый начар күренеш ачыклана. Менә шушы аралыкта 6 һәм 8 сыйныф укучылары арасында
менә проблемалы, гомумән тормышка кызыксыну югалтқан, һәм инде ниндидер психологик теге төшенкелеккә бирелгән укучыларның күп булу ачыклана. Һәм беләсез, әйтәсе килә, андый балалар булмаган сыйныфлар гомумән юк та кебек. Менә без психолог белән сөйләштек, хәзер бүгенге көндә һәрбер белем бирү йортларында психолог бар. Мәсәлән, бездә 700-гә якын бала укый, бездә бер психолог булса, 1000-нән артык белем йортларында ул инде 2 психолог каралган. Һәм әлбәттә, шушы башкала безнең психологик үзәкләре үткәрелгән нәтиҗәләр буенча мәктәптәге психолог айрым балалар белән эш алып бара. Әлбәттә, балалар саны күп. Менә ул, бәлким шушы психолог ул үз эшен тиешенчә башкарып, төбенә җиткермәүме. Менә монда әлбәттә бу эш психологка гына калырга тиеш түгел. Әлбәттә класс җитәкчеләре кушыла, әлбәттә әти-әниләр белән шәхси айрым эш алып барыла. Менә әле бүген генә психолог белән дә сөйләштем. Менә әгәр дә берничә бала белән ди проблемалар, шулай әз генә курку хисе булган, инде төшенкелеккә бирелгән балалар белән сөйләштем. Мәктәптә ниндидер авырлык, ниндидер проблемаң бармы? Юк, кызганычка каршы, менә ул әйтә, сөйләшкән балаларның күбесе проблемалар гаиләдә дип әйтә. Ләкин менә бәлки тиран әтиме, кырыс әниме, игътибар җитмәү. Гомумән менә хәзер психологиядә шундый төшенчә бар, синдром дефицита внимания, ягъни игътибар җитмәү синдромы. Бу аңлашыла инде. Монда сәбәпләр күп. Балага игътибар биреп бетермиләр. Психолог тиешенчә эш алып бара, ләкин бу бит тиз процесс түгел. Бу беләсезме, менә 6-8 сыйныф укучының кызганычка каршы бу проблемасы ул уже төптә, һәм аннан арындыру, баланы арындыру ул җиңел түгел. Әле бит монда төрле диагнозлар да куела. Менә шул инде халыкара сәламәтлек оешмалары сонына килгәндә, бүген 18 яшькә кадәр балаларның 11%-ында хәтта менә шу депрессия диагнозы куела дип укытучкыч саннар дөрестән дә, әгәр дә балаларга шундый депрессия диагнозы куела, бу бит әле ниндидер теге тайпылышлар һәм бурышлар гына түгел, бу чыннан да депрессия инде, шир дигән сүз, авыру дигән сүз. Һәм кемнәргә мөрәҗәгать итү дигәннән, Гөлфирә ханым, аңлатыйк әле без шул психолог, психиатр, психотерапевт менә ничегрәк нәрсәсе белән аерылалар гомумән әлеге эшчәнлекләр? Бу эшчәнлекләр берсеннән-берсе психиатр инде ул чыннан да психик авыру булган балалар белән шөгыльләнүче специалист. Психолог ул тайпылыш әле ауруга җитмәгән очракта, когда еще норма булган вакытта. Психотерапевт инде ул икесе белән дә шөгыльләнә, бу икесе белән дә шөгыльләнә. Соңгы вакытта психотерапевтка ихтыяҗлар артканнан арта, чөнки безнең балалар арасында психотик булмаган чирләрнең проценты артып бара. Күбрәк безгә тәртипләре бозылган балалар психотик чирләргә караганда алып киләләр. Алар төрле нозологиялар белән бәйле булырга может, но беренче урында тәртип бозулары санала. Шуңа күрә ул балалар белән эшләү өчен, әгәр дә психотерапевт та, психолог та, психиатр да бергә эшли икән, бу инде һәр хәлдә моның нәтиҗәсе әйбәт булачак. Әти-әниләр еш мөрәҗәгать итәме? Гомумән үзләренең балаларына Айдарс әйтеп китте, дөрестән проблема бар һәм бәлки курку хисе дә бардыр үзләренең балалары өчен. Гомумән ниндирәк проблема белән мөрәҗәгать итә һәм инде соң булырга мөмкин дигән очраклар бармы? Инде иртәрәк мөрәҗәгать итәргә кирәк иде дигән. Әлбәттә. Соң мөрәҗәгать итәләр. Инде бала чиккә килеп җиткәч, Аларда була очракта. Була. Монда инде бу очракталарны я психотерапевт, я булмаса психиатр теге дару белән дәвалана инде бу очракта. Аңа кадәр менә ничек күрергә, ничек сизергә һәм әти-әниләргә ниндирәк киңәшләр бирер идегез, әгәр дә менә кемдер шикләнә, кемдер вакыты юк, кемдер күреп өлгерми икән, менә ниндирәк билгеләр аша баланың проблемасы бар булу. Әгәр әти баласына игътибарлы булса, уланы күрә, ачыклый алырга мөмкин, чөнки бала үз эшенә җималырга мөмкин. Я булмаса теге кичә яшьтәге балалар инде алар елак булалар, я булмаса тик торганда килеп җибәрә торган булалар, андай очракларда булгалый. Һәм инде укуы төшә баланың, йокысы
бозыла, режим бозыла ул вакытта. Һәм инде үз эченә бикләнеп, я булмаса агрессия күрсәтә башлый, вата җимерә башлый. Ни өчендер әти-әниләр шушыны күрмиләр. Теге протест белдерә дип, ул үсә, ул үсү чорында була гына диләр. Ә моны бутарга ярамый. Депрессия белән менә бу үсү чорындагы кризислар аларны чиген билгеләп һәм әти-әниләргә инде вакытында психологларга мөрәҗәгать итеп, нормальный балаларны һәм психологлар моны ачыклыйлар үзләренең методика алымнары белән баланы тиз арада гына ачыкларга була. Һәм дә инде дөрестән дә дәвалау вакытын уздырмаска кирәк бу очракта. Илгизә, нинди тайпылышлар белән мөрәҗәгатьләр, нинди юнәлешләр бар, нинди тайпылышлар менә шул хакта әйтсәгез. Балалар арасында аутистик спектр белән авыручылар саны күбәеп китте. Бу авырының билгеләре инде баланың беренче 2 гомерендә күренә башлый. Андый балалар үз дөньясында яши, кешеләргә тартылмый, балалар бакчасында да алар беркем белән дә уйнамый, исеме белән эндәшкәндә җавап бирми, күзгә карамыйлар. Шулай ук инде үз-үзен тотышында һәр төрле кабатлана торган хәрәкәтләр күзәтә алабыз. Бу инде бала бер урында гына әйләнеп тора, бер урыннан икенче урынга йөгереп йөри, бер төрле кулларын селкетә һәм башкалар инде. Шулай ук яшь үсмерләргә килгәндә күбесе хәзер тәненә һәр төрле җәрәхәтләр ясый башлады. Бу инде инглиз телендә self harm дип атала. Ягъни үз-үзеңә җәрәхәт ясау. Бу шулай нормаль күренеш түгел, моны инде миңа калса белгеч булсаң да, булмасаң да хәтта аңларга мөмкиндер. Бу үзенчәлек инде. Ә менә чыннан да бүген интернет һәм гаджетларның йогынтысы ни дәрәҗәдә зур? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңагастар телеканалында Таяну нокта тапшыруы, балалардагы төшенкелек, депрессия, гомумән психологларга мөрәҗәгать итү турында фикер алышабыз. Айдар, монда мөһим мәсьәлә бүгенге чорның бигрәк тә ул да булса интернет йогынтысы. Без моңа барыбер иртәме соңмы киләбез һәм барыбер аның йогынтысы үзен сиздерми калмый. Чөнки шул ук әти-әниләрдән алмаган игътибарны балалар хәзер интернеттан ала. Менә ул ни дәрәҗәдә шул ук саннарның һәр даим артып торуына китерә икән? Бу чыннан да шулай. Яңадан төрле тапшырулар эшләгән вакытта, сюжетлар эшләгән вакытта без нәрсәгә юлыгабыз? Менә шул ук логопедлар белән сөйләшкәндә. Бала туды, ул инде телефон белән барлыкка килә дөньяга. Телефон белән, смартфон белән, телефон белән тумаса, смартфон белән тумаса, аңа әти-әниләр бу очракта ярдәм итә. Берничә айлык балага тоттыралар смартфон, һәм шуның белән тынычлана, һәм виртуаль тормышта яши башлый. Бу нәрсәгә китерә? Бу авыз, тел ачылу, сөйләм, аннан соң китаплар белән кызыксынмау, дөресрәге. Һәм инде менә бу виртуаль тормыш ул шулхәтле кызык, шулхәтле үзенчәлекле, һәм бигрәк тә менә шушы яңа туган баланың менә бу күз күрү мөмкинлеге, аннан соң менә шушы игътибарлылык, аралашу элементлары бер генә ноктага текәлеп карау, һәм инде менә шушы хәрәкәтләр артыннан күзәтү, һәм инде төсләрне аеру. Шулай ук һәр төрле теге мультфильмга караганда да күбеккә кызыклырак, төрле интернет технологияларын күрәбез бит инде без, теге хәзерге заманча цифрлы технологиялар. Һәм алар баланы чыннан да катлаулы авыруга этәрә торган булып чыга. Бүген түгел, иртәгә түгел, берсе көнгә түгел, бәлки ул мәктәп башланган вакытта барлыкка килергә мөмкин. Шуңа күрә интернетны һәм менә шушы гаджетларны дип әйтик, аларны чыннан да бик югары контрольдә тотырга кирәк. Ләкин шикләү генә Рәхимә ханым ярдәм итә аламы? Мәктәпләрдә менә шул ук шикләү аларга киресенчә киләчәктә шул ук өенә кайткач манда ирек алгач, безнең бит инде тыйгач киресенчә кызыга башлыйлар балалар. Балаларда бигрәк тә бу аеруча күзәтелә. Алмас, мәктәпләрдә дә бүгенге көндә телефонны бер яктан шикләү барса, икенче яктан информацион технологиялар бар. Беләсезме, менә монда каршылык килеп туа. Ләкин кызганычка каршы мин үзем дә шул яклы. Бүгенге көндә балаларны шушы интернет харап итте дип саныйм. Ни өчен? Чөнки балалар бик тиз тормышның уңай һәм тискәре яклары белән таныштылар. Алар инде 5-6 сыйныфта яраганны да, ярамаганны да белә. Аннары белем алуда да без элегрәк, мәсәлән, бала этаплап әйеме белем алса, хәзер аның соравы бар икән, ул бер генә ноктага баса да һәм аңа бер җөмлә белән генә җавап чыга. Ә бит дәреслекләрдә күрәсезме, зур текстлар аша бала белем алып,
шушы укырга өйрәнергә тиеш дип әйтәбез без инде федераль. Әйе. Монда бала шул кадәрле мәгълүматны тиз алырга өйрәнә алмас. Әйеме? Һәм аның инде менә шушы су буе материалны алырга аның теләге дә юк. Һәм иң мөһиме, менә шушы интернет гаджетлар баланың хәтерен харап итә. Бала аны ятларга, баланы истә калырга тырышмый. Чөнки ул аның кул астында, ул төрле вакытта кирәк чакта анда баса, анда җавап таба. Ул шул ук дәресләр шелтәрендә язып тормый, истә калдырып тормый, ул аны шунда ук төшереп ала да карый. Күрәсезме, менә бүгенге көндә иң төп авыр фәннәрнең булып ул язу тора башлангыч сыйныфларда, һәм инде менә башлангыч сыйныфларда тапкырлау таблицасын өйрәнү бу зур проблема. Шигырь өйрәнү зур проблемага әйләнеп бара. Гомумән, балаларның хәтере начар. Менә алар укытучы биргән информацияны авырлык белән кабул итәләр. Әйе, мин менә шушы информацион технологиялар кертү буенча әле яңа гына директор журналыннан шундый мәгълүмат укыдым. Менә бу информацион технологиялар кертү бер яктан әйбәт тә, балаларга су буе мәгълүматны истә калдырырга кирәк түгел. Күрәсезме, әни өчен кирәк түгел. Бала бит күп әйберне истә калдырырга тиеш. Шул ук шигырь өйрәнгәндә дә без күбрәк өйрәнергә тиеш. Моны хәтереңне яхшыра дип әйтәбез. Замана ширинде бу дөрестән дә, әгәр дә элек мәсәлән шул без үскәндә әле шул телефоннарны ятласа, һәркемнең әле вакытта кирәк телефоннар түгел, өйдәге номерлар, һәркемнең менә классташларын дип әйтик, сыйныфташларын истә кала иде. Хәзер алар үзләренең номерларын да белмәскә мөмкин. Алар белмиләр. Әйтәсез бит, дәресләрендә төшереп алалар дип шул ук бер-берсенә җибәрәләр җайлы. Ятлап торырга, карарга, нинди хәрәкәтләр ясарга кирәк түгел. Алмас, менә эшләре эшләгәндә дә әзер материал интернетта күп кенә. Ул әйе укый торган бала, ул үзе укыячак. Ләкин кызганычка каршы, аның бит әле укымый торган ялкау, предмет авыр бирелә торган бала, ул башын тиеп укымаячак. Ул эшен интернеттан әзер материаллар күп, алар бар, бөтен дәреслек буенча да. Решебниклар дибез, әйме? Ул аны ала да, ул аның җавабын теге. Мәсәлән, хәл итү мөмкинме, Солтан ханым, ничек уйлыйсыз? Менә мин монда бер нәрсәне истәп китәсем килә. Бала туганнан телефон диләр. Баланың туу этабын караса хәзер күп кенә әниләр теге ярдырып ала баланы. Бу очракта бит инде бала теге табигый юлны үтми. Авырлыкны үтми. Авырлык китермичә генә баланы тартып алалар. Менә шушы балаларның мин үзем хәзер тикшерү, үзем алып барам. Үзем өчен генә күп балалар шушы ярып алганнар стресс, депрессиягә бирелүчән. Именно менә шулар. Чөнки аналык юлын үткәндә бала авыртуны кичерә, һәм инде ул депрессияларга, стрессларга бирелми. Демәк, шул ук вакыттан ук инде уйларга кирәк. Гөлфирә ханым, катлаулы психика авыруларын алдан кисәтеп буламы? Әлбәттә, бу авыруларны кисәтүдә, минемчә, инде монда алда әйтеп кителгәнчә, гаиләнең йогынтысы бик зур. Әгәр дә инде сәламәт гаилә, бала белән аның кичерешләре белән кызыксынучы гаилә була икән, бу психик чирләрне кисәтергә мөмкин. Шулай ук гаиләне планлаштыручы яшь кешеләрдән башлап, икле вакытта исерткеч эчемлекләр куллану, наркотиклар куллану, теләсә нинди табиб киңәшеннән башка дарулар куллану, тәмәке тарту, булар барсы да акыл ягыннан, психик яктан зәгыйф балалар тууга сәбәпче булырга мөмкин. Шуңа күрә монда инде һәр яктан игътибар зур булырга тиеш. Анар депрессия дидек без. Күпләр шул ук, мәсәлән, берникадәр борчу барлыкка килә икән балада, моны депрессия белән бутыйлар. Йөзә депрессия нәрсә ул гомумән? Аның белән еш мөрәҗәгать итәләрме һәм ул диагноз кайсы очракта куела? Гомумән балалар депрессиясы ул бик нык авыр ачыклана, чөнки балага үз хисләрен белдерергә бик авыр. Ул үзе белән нәрсә булганын аңлап бетерми һәм аңлатып бирә алмый. Шуңа күрә балалар депрессиясы еш кына башка тайпылышлар артына яшерелә. Бу инде төрле соматик чирләр, бала үзенең физик халәтенә зарлана, башы, ясәше авыртуына, тән температурасы күтәрелүенә, шулай ук үз-үзен тотышында тайпылышлар күрә алабыз. Бала тәртип боза башлый, начар компанияларга эләгә, әти-әниләрен тыңламый. Өченчесе инде ул вакытлыча интеллектуаль процессларның үзгәрүе. Яхшы укыган бала кинәт начар укый башлый, аның игътибарлылыгы,
хәтере бозыла. Шулай ук балаларда көчсезлек, хәлсезлек, күз яшьләре булуы, төрле куркулар күзәтә алабыз. Бу шул ук вакытта инде хәрәкәтчәнлек белән алышынырга мөмкин. Аларның шулай ук йокы, ашау режимы бозыла. Кайчандыр яраткан шөгыльләр гел кызыксындырмый башлый. Үсмер чагында инде үз-үзен гаепли торган уйлар барлыкка килә. Үз-үзенә кул салу турында да уйлары туа. Бу үсмер күчеш шурында да булырга мөмкин әле. Әйе, ул балаларның инде ул төрле яшь арасында үзенең билгеләре була. Бу бик авыр катлаулы тема. Депрессия турында күп сөйләп була инде, әмма дә ләкин ата-аналарның инде күбесенчә шундый сорау туырга мөмкин, кайсы вакытта инде белгечкә мөрәҗәгать итәргә. Бу инде депрессия турында гына түгел, бөтен авыруга да туры килә. Балада барлыкка килгән үзгәрешләргә игътибар итәргә кирәк. Мәсәлән, бала күтәренке кәефтә, аралашучан, дус, яхшы укый, һәм кинәт ул үз эшенә бикләнә, араларны өзә, кычкырып сөйләшә башлый, ачу бик тиз чыга. Әти-әниләрен тыңламый башлый, мәктәпкә йөрисе килми. Бу үзгәрешләрне күргәч инде ата-аналарга һичшиксез белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм никадәр алданрак мөрәҗәгать итсә, шулкадәр яхшырактыр. Сузания ханым, бүген гомумән, әгәр дә без бөтен вазгыятькә игътибар итәбез икән, сәламәт балалар бармы алар? Һәм гомумән бүгенге шартларда ни дәрәҗәдә балаларны нәкъ менә сәламәт рәвештә алып барырга мөмкин икән, нәкъ менә психик яктан, психологик яктан? 20% сәламәт балалар бар. 80%-ын әйтергә кирәк, аларда нинди дә булса тайпылыш бар. Иртәнге вакытта менә алдан ук моны ачыклап инде моның белән шөгыльләнү җиңелрәкме? Ачыкларга була. Бала туганнан соң да ачыкларга була. Әгәр әти-әни менә әлегә әйтеп киткәнебез буенча балага игътибарлы булса. Киләчәктә нинди бу күрәбез, Рәхимә ханым? Чыннан да хәзер елдан-ел соннар арта, бу факторлар шулай аларга бик нык йогынты ясый дип әйтәбез. Гомумән киләчәктә соннар тагын да артып, тагын да куркынычрак хәл булыр микән? Мине шул куркыта да беләсезме, сез шул кадәрле кирәкле, четеркле, актуаль бүгенге көндә теманы кузгаткансыз. Мин үзем дә менә укытучы буларак, җитәкче буларак, моның турында бик уйланам, беләсезме, без балаларны гына түгел, без буынны югалтабыз. Бер буын балаларын югалта барабыз. Минем аларның менә сез әйттегез бит хәлсезлек хисен сизгән балаларны күреп шулай ук исем китәеме, менә алар кайберсе парт артында утыра алмыйлар. Алар менә салынып төшәргә генә торалар. Менә монда, менә бу әлбәттә актив җитмәүлек, әйме активлык гиподинамия инде, монда без мәктәп үз ягыбыздан төрле эш алып барабыз. Төрле чаралар, психологик, нинди генә педагогик утырыш булмасын, бездә психолог чыгыш яшый. Ата-аналар җыелышы булмасын, психолог. Әлбәттә һәр даим әти-әниләр белән эшләргә кирәк. Һәр даим әти-әниләргә ул якларны күрсәтеп килергә кирәк. Һәм иң мөһиме, әти-әни бала белән аралашырга кирәклеген шул кадәрле белергә тиеш. Ә бит менә мәктәптән алып киләләр, менә мәктәптән чыга кай вакытта әти-әни, бала үз телефонына текәлгән, әти-әнисе үз телефонына текәлгән. Ә менә психологиядә шундый төшенчә бар икән. Берничә минутта баланы, менә бала шушы очрашкач, мәктәптән соңмы, балалар бакчасыннан соңмы, үз проблемасын шушы беренче минутларда әйтеп бирә ала икән. Әгәр дә син бала белән шушы вакытта контактка чыкмасаң, ул үзенең проблемасын тагын ача алмый. Димәк, аралашу кирәк. Безнең вакыт төгәләнә кызганыч, соңгы сүз Айдар сиңа, балаларның психик һәм психологик менә бу психологик яктан сәламәт булуларын билгеләүдә нәрсә тасылып тора? Әлбәттә, менә бу кыска вакытта гына барысын ачып бетерә алмадык, кызганыч. Ләкин менә барлык белгечләр монда, психологлар, медицина психологлары, журналистлар, укытучылар, мәктәп директорлары һәм әти-әниләр, менә алар бергәләп күмәкләшеп эшләгән вакытта, мин Булай да әйтергәм, беренче чиратта әти-әниләр эшләгән вакытта, әлбәттә психик сәламәт бала булачак һәм буын да булачак, һәм безнең киләчәгебез дә булачак. Чөнки әгәр дә таркау бала, әгәр дә инде ул үз башында кайнаган материалларны анализлый алмый икән, әгәр дә аның физик хәрәкәте сәламәт түгел икән, психик хәрәкәте һәм хәләте сәламәт түгел икән, бу очракта инде сәламәт буын көтәсе калмый, шуңа күрә әти-әниләрдән башлары кирәк. Дөрестән дә шулай, Әти-әни безгә баласын алып килгәндә нәрсә ди? Менә минем баламның проблемасы, сез аны төзәтегез ди.
Үзеннән җаваплылыкны Әйе, ул үзеннән Шулай ук җаваплылыкны мәктәпкә алып дә ташлады да кабыла. психологка калдырды. Бу очракта икең бөтенең бергә эшләгән вакытта гына файдасы була. Әйе, психолог эшли, аның файдасы шул дәрәҗәдә генә. Ул бер икатны булырга Һәм шул турыда уйлансыннар иде. Әйе. Балалар чөнкелеккә бирелмәс өчен иң элек гаиләдә уңай мөхит булдырырга кирәктер. Балаларыгыз белән киңәшләшеп, ешрак алар белән аралашып яшәгез дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.